Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Татарстан аграрийлары чәчү кампаниясына актив әзерлек эше алып баралар. Бүгенге көндә аларга федераль һәм республика ярдәмен бирә башладылар. Хуҗалыклар 800 миллион сум акча алган инде, тагын 2 миллиард сум якын арада бирелә. Бу хакта бүген Татарстан Республикасы Хөкүмәт йортында узган Республика киңәшмәсендә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров хәбәр итте. Киңәшмәне барлык муниципаль районнар белән видеоконференц элемтә режимында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов уздырды. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров видеоконференция барышында билгеләп үткәнчә, бер айдан чәчү кампаниясе башлана. Республика инде тулысынча орлыклар белән тәэмин ителгән. Хуҗалыкларда техниканы кыр эшләрен әзерләү һәм аны агрегатлаштыру дәвам итә. 5 апрельдән 9 апрельгә кадәр машина трактор паркының язгы кыр эшләрен әзерлеген комиссия тарафыннан кабул итү планлаштырыла. Бүгенге көндә иң мөһим мәсьәләләрнең берсе чәчү кампаниясын финанс яклап тәэмин итү. Федераль республика акчаларын җиткерү эше башланды. Инде авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә 800 миллион сум җиткерелгән. Якын арада тагын 2,3 миллиард сум акча бүлеп биреләчәк. Бүгенге көндә иң мөһим мәсьәләләрнең берсе чәчү кампаниясе финанс яклап тәэмин итү. Чәчүлек структурасында республикада 865 мең гектар азык культуралары яисә 26% сөрүлек җирләре бар. Министр район авыл хуҗалыгы идарәләре башлыкларына бер атна эчендә хуҗалыклар киселешендә азык клинын куллануга анализ ясарга, шулай ук чәчү мәйданнары структурасын яхшырту буенча чаралар планын эшләргә кушты. Ә инде ашламаларга килгәндә, ашламалар барлык шартларны, технологияларны үтәп кертелергә, иң мөһиме хәзер башкарылачак язгы ашландыру нәтиҗәле һәм файдалы булырга тиеш. Әлмәт муниципаль районының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, бүгенге көндә район хуҗалыкларында техниканы, язгы кыр эшләренә әзерләү, минераль ашламалар һәм элиталы орлыклар сатып алу эшләре тулы куәтенә бара. Рәмилә Хәмидуллина, Фирай Юнусова, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Язгы чорда шәһәр күлләрендәге балыкларны кислород белән туендыру элеккечә актуаль булып кала бирә. Экосистемага ярдәм итү өчен шәһәрнең экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре су аэрациясе үткәрә. Әлмәт шәһәр күленең кислород белән баетылуы турында алдагы сюжетта карагыз. Аэрация табигый җилләтү, һава һәм кислород белән туендыру. Аның ике төре була: табигый һәм мәҗбүри. Беренче чиракта экологлар бузда тишек тишә, шул сәбәпле сулыкларга һава керә. Бу ысул чагыштырмача җылы һава торышы булганда кулланыла. Икенче чиракта кислород шланг аша бирелә. Әлмәтнең шәһәр күле ярында бу ике ысулны да кулланып экологик акция узды. Аны шәһәрнең экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре ресурслар белән идарә итү белгечләре белән берлектә оештырды. Кышкы чорда табигый ысул белән кислород керү мөмкин булмаганлыктан, балыклар суый алсын өчен бу мөһим. Шуңа күрә без бузга чыктык. Без куркынычсыз 1 метрдан артык тишекләр ясыйбыз. Кислород бирүне арттыру өчен өстәмә эксперимент рәвешендә без генератор белән лункаларның берсенә кислород кертергә булдык. В одну из лунок запустить кислород, дабы увеличить подачу. Әлеге чара районның ябык сулыкларында язгы чорда балык үлү очракларын киметү максатыннан ел сайын үткәрелә. Елгада әлеге чара үткәрелми, чөнки анда агым бар яки су ачык. Күлдә күрүебезчә су агымы юк. Кислород табигый юл белән килми. Бу чараны без шулай ук су саклагычта да үткәрергә ниятлибез. Җайлы булып күренсә дә, лунканы махсус бурау белән тишү җиңелләрдән түгел икән. Моңа физик әзерлек кирәк. Шәһәр күлендә генә дә ким дигәндә 100 лунка булырга тиеш. Биредә калын аяк, кәрәкә, шулай ук ак амурлар яши. Сулыкның фаунасын саклауга ярдәм итүче чаралар әле бер атна дәвамында үткәреләчәк. Кемнең казанышлары бөтен илгә танылды? Шуларны искә төшерү мөһим. Нәкъ менә шул максат белән Әлмәт сәүдә техникумы студентлары өчен социалистик хезмәт геройларына багышланган сыйныф сәгате узды. Тулырак алга таба карагыз. Без 4 бригада идек, һәр вакыт беренче урыннарны алдык. Сәүдә техникумы студентлары хезмәт батырлыкларын тыңлап заманыбызның иң чын герое белән аралаша алдылар. Аларга кунакка Миннебай газ эшкәртү заводында 43 ел эшләгән социаль хезмәт герое Александр Старченко да килде. Чынлыкта эш бик авыр иде дип сөйли Александр Васильевич. Әмма шатлык белән рәхәтләнеп эшләргә рәхәт булды. Үзебезнең ватаныбыз өчен тырышканны аңлау көч һәм куәт бирде.
Мин тормышны яратам. Тормышны сөясең икән, димәк, эшеңне дә яратасың. Мин бер кайда эштән китмәдем. Мин аны яраттым. Другой не нравится работа. Я не уходил никуда с работы. Я ее любил. Студентлар бу югары исемгә лаек булган гражданнарның исемнәрен искә төшерделәр. Укытучылар мультимедия материаллары кулланып дәрес үткәрделәр. Экраннан яшь буын хезмәт геройлары турында презентация, шулай ук алар турында видеофильмнар карадылар. Техникумда социалистик хезмәт геройларына багышланган сыйныф сәгатьләре уза. Безнең фикеребезчә, студентлар, балалар бүгенге көндә үз иленең тарихын, шулай ук хәзерге Россиянең хезмәт геройлары биографиясын белергә тиеш. Эш белән шаярмагыз, аны эзләргә кирәк түгел, аны һәрвакыт табарга була. Идән юарга бар, аннары ул үзеннән-үзе эше барачак, һәм барысы да шулай булыр дип уйлыйм. Шуңа күрә һәрвакыт эшне яратырга кирәк дигән фикер йөртә. Мария Китаева, Фирая Юнусова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Старый Оскол шәһәрендә авыр атлетика буенча егетләр һәм кызлар арасында Рәсәй беренчелеге узды. Анда илебезнең 45 регионыннан 500 спортчы катнашты. Җиңүчеләр арасында безнекеләр дә бар. Ярышның иң кызыклы мизгелләре чираттагы сюжетта. Спортчылар көчләрен саклау өчен штанганы атып бәрә. Моңа каучук мәйданчыклардан башка бернинди идәндә түзми. Азали Шихапова авыр атлетикада 12 яшьтән. 2 ел дәвамында шөгыльләнү нәтиҗәсендә спортчы авыр атлетикага яңа килүчеләргә җитди көндәш булып тора. Кыска вакыт эчендә сузылып, үсеп китү нәтиҗәсендә Азалига Рәсәй беренчелеге ярышларында авырлык категориясын үзгәртергә туры килә. Ярышлар 2 күнегүдә үтә. Җиңүчеләрне иң күп сумма буенча билгелиләр. Мин 61 категорияда чыгыш ясадым. Ыргылып күтәрүдә 3нче урын 86, этеп күтәрүдә 1нче урын 101, суммада 187 нәтиҗәсе белән 2нче урын. Быелгы ярышка килгән спортчыларның саны гадәттәгедән күбрәк. Шуңа күрә ярыш атнадан артка сузылган. Җиңүчеләр милли җыелма команда составына кертелә һәм Европа стартларында катнашу мөмкинлеген тота. Дөнья һәм Европа чемпионатына сайлап алуда безнең Бөгелмә командасын 4 егет һәм 1 кыз тәкъдим итте. Бөгелмә атлетлары лаеклы чыгыш ясадылар. 1 беренче, 1 икенче, 1 3нче, 1 4нче урын. Һәрбер шәһәр мондый нәтиҗә белән горурлана алмый. Илебезнең 45 регионыннан 500ләп спортчы җыелган иде. Җиңүчеләр кызлар һәм егетләр арасында 10 авырлык категориясында билгеләнде. Роман Данилов ыргылып һәм этеп күтәрүдә яхшы нәтиҗә күрсәтте. Максимумга җитмәдем, ләкин бу әһәмиятле түгел. Иң мөһиме җиңү ди спортчы. Европа беренчелеге алдыннан ярышлар көтелә. Август аенда Польшада 3 җыен үтәчәк. Алар инде Европага сайлап алына торган ярышлар. Матур күлмәк һәм элегант костюмнар. Кыскасы 19 гасырга тулысы белән алып кирип китә. Әлмәттә беренче тапкыр бал маскарад узды. Әлмәт драма театры Венеция сараена үрелде. Анда безнең төшерү төркеме дә булды. Мондый тылсымлы чараны алдагы сюжетта карагыз. Бал маскарадка килгән кунакларны театральләштерелгән сәламләү драма театрына кергәндә үк башланды. Бу беренче минутлардан ук һәрбер килүчегә сәнгать дөньясына чумарга мөмкинлек бирде. Шара театр көненә багышланган иде. Фаяда кунакларны серле ханым һәм әфәнделәр көтте. Ни өчен серле? Чөнки һәрберсе үз битен битлек астында яшергән иде. Чөнки бал маскарадның бөтен мәгънәсе шунда иде. Без бүген театр көнен үткәрәбез. Шуңа күрә шундый мероприятиегә килдек. Бүген күп коллективлар үзенең чыгышларын ясаячак. Төрле программа. Башта безнең 2нче этажда бал маскарад үтәчәк. Соңыннан безнең концертный программа әзерләнгән. Шунда күп коллективлар чыгыш ясый. Урам театры, Легкие крылья, аннары безнең Әлмәт татар дәүләт драма театры куячак. Фристайл коллективы, Радуга, Огни, төрле коллективлар чыгыш ясаячак. Шуңа күрә бик күңелле булачак. Рәхим итегез. Тамашаның башы бик ошады. Элеккеге биюләрне өйрәнергә мөмкинлек булу шатландыра. Мондый бәйрәмнәр ешрак булса иде. Тормышыбызны байыта торган якты хис кичерешләр бүләк итүче чаралар балаларны да сәнгать дөньясы белән таныштыра. Тамашаның башы бик ошады. Элеккеге биюләрне өйрәнергә мөмкинлек булу шатландыра. Мондый бәйрәмнәр ешрак булса иде.
тормышыбызны байыта торган якты хис кичерешләр бүләк итүче чаралар балаларны да сәнгать дөньясы белән таныштыра. Шараның рәсми өлешеннән соң ханым һәм әфәнделәр залга үтте. Аның сәхнәсендә шәһәребезнең профессиональ һәм үзешчән театрлары беренче тапкыр бергә җыелды. Алар арасында Җиңел канатлар урам театры, Фристайл заманча бию студиясе, Радужка курчак театры, Әлмәт милли мәдәни үзәге, Музыка көллияты театраллары, Әлмәт дәүләт нефть институтының дебют студиясе дә бар. Барлык иҗат коллективларының җитәкчеләре концерт программасы азагында сәхнәгә чыкты һәм ниндидер тылсымлы көч барлыкка килде. Бергәләшеп, алар театр сәнгатенең төрле юнәлешләрен һәм жанрларын символлаштыручы театр картинасы оештырдылар. Зал аяк үрә басып кул чапты, чөнки нефть башкаласында мондый вакыйга беренче тапкыр иде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.